Экраннар янына якынрак Әнисе Мирдәшәй кызы Сөлейманованы чакырабыз. Улы Ялан авылында якты дөньяга килеп, бүгенге көндә Түбән Ширкүл авылында бәхетле гомер кичерүче, җир йөзендә безнең өчен иң кадерле булган, газизләрдән газиз кадерле кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әниебез, ягымлы, назлы дәү әниебез, Әнисе Мирдәшәй кызы Сөлейманованы гомер үренең якты һәм истәлекле бәйрәме 60 яшьлек күркәм юбилей белән кайнар тәбрик итәбез. Бердән-беребез, күз нурыбыз. Бүген син гомер күзләренә чын мәгънәсендә бәхетле кеше булып аяк басасың. Синең яныңда җан атып торган туганнарың, пар канатың, сөекле әтиебез бар. Кызларың, йолдызларың, кияүләрең, оныкларың, синең киләчәккә якты өметләрең, ышаныч, таяныч, тормышыңа ям һәм мәгънә өстәүче иң кадерле кешеләрең бар. Ходай Тәгалә киләчәктә сине сәламәтлектән аермасын. Безнең өчен якты кояш булып балкыган нурлы, иманлы, назлы күңелеңә бер үк кырау төшмәсен. Безне шулай шатландырып, яшәргә көч, дәрт биреп, озын-озак еллар гомер итәргә насыйп булсын. Безнең кадерлебез ямьле көз айының тәүге көнендә, 1959 елның 1 сентябрендә Улы Ялан авылында Сәгыйдә һәм Мирдәшәй Ибатуллиннарның гаиләсендә көтеп алынган икенче бала булып дөньяга килә. Башлангыч белемне туган авылында, Орытаба Исанбай урта мәктәбендә белем алгач, Чиләбе шәһәренә һөнәр үзләштерергә бара. Укуын уңышлы тәмамлагач, хезмәт юлын шул ук шәһәрдә башлап җибәрә. Шул ук вакытта үз мәхәббәтен, булачак тормыш иптәшен, Кушнарин районы Калтай авылының иң асыл егетләренең берсе, Әдгат Сөлейманов белән очрашып, танышып, 1981 елның ямьле көз мизгеленең октябрь аенда гөрләтеп туй ясыйлар. Яшь гаилә Чиләбе шәһәрендә хезмәт юлларын дәвам итеп, матур тормыш коралар. Мәхәббәт җимешләре булып бер-бер артлы кызлары Эльвира, Венера, Лилия туа. Бүгенге көндә кызлары Эльвира иске кыргыз авылы егете Илүс белән бер кыз үстерәләр. Ортанчы кызлары Венера Этей авылы егете Мират белән бер кыз, бер ул үстереп, матур итеп яшиләр. Төпчекләре Лилия Себер тарафларында эшли. Алар безне, ишебезне дә күз карасыдай карап үстереп, белем биреп, олы тормыш юлына чыгардылар. Ләкин туган як, туган туфрак үзенә тартты һәм әти-әниебез туган якларына кайтып, Түбән Ширкүл авылында дөньялар тергезеп, 38 ел бер-берсенә хөрмәт күрсәтеп, яшьлек таңнарында биргән вәгъдәләренә тап төшерми, мәхәббәттә, тигезлектә безгә үрнәк булып яшиләр. Мал-туарын, кош-кортын асрап, бакчасын карап, гөрләтеп яшәп яталар. Аллага шөкер. Без аларга сокланып, алар белән горурланып яшибез. Кадерле тормыш иптәшем, сөекле әниебез, яраткан дәү әниебез. Сиңа иң беренче чиратта имәннәрдә ныклы сәламәтлек телибез. Киләчәктә безнең кадер-хөрмәттә, хәерле көннәрдә безнең өчен барлык якыннарың өчен терәк таяныч булып, илһам нурын өләшүче кояшыбыз булып, озын-озак еллар яшәргә насыйп булсын. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барсы өчен дә. Без сине яратабыз, шиксез хөрмәт итәбез. Сокланырлык гомер юлы үттең. Терәк булып безгә тормышта, безнең өчен янып яшисең син, куанасың һәрбер уңышка. Якты йолдыз кебек балкыйсың тормыш юлларыбыз күгендә. Иң кадерле кешебез булып торасың син күңел түрендә. Бусагадан өйгә атлаганда рәхмәт укый керәбез. Яратабыз сине, хөрмәтлибез. Изге затта итеп күрәбез. Иң изге теләкләр белән сине изелеп яратучы тормыш иптәшең Әдгат, кызларың Эльвира, Венера, Лилия, кияүләрең Мират,
Елүз, оныкларың Альмир, Азалия, Самира. Хөрмәтле Әнисә Мирдәшәй кызы, матур гомер бәйрәмегез уңайыннан бүген сез иң кадерле кешеләрегездән бик талаяклы, җылы, назлы сүзләр ишеттегез. Инде киләчәк көннәрегездә дә сезгә балалар бәхетендә тигез, парлы булып, тормыш бүләк иткән һәрбер якты көннәрне бергә шатлык, сөенеч хисләре белән генә каршылап, тыныч имин гомер итәргә насыйп булсын. Җырыбыз сезнең күркәм бәйрәм турына юллана. Сау йөрәдисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исем. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телимизгә теләкләренә озын булсын гомерең. Кайшаң моңайы баласы, күреп шау чәчләреңне. Мин телим синең һәр вакыт, елмаеп яшәвең әнә. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телимизгә теләкләренә озын булсын гомерең. Бүләк итәргә дип сузам матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине әни, котлы булсын бәйрәме. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телимизгә теләкләренә озын булсын гомерең. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телимизгә теләкләренә озын булсын гомерең. Телимизгә теләкләренә озын булсын гомерең. Озын булсын гомерең. Олы ялан авылында якты дөньяга килеп, әлеге вакытта Түбән Ширкүл авылында яшәүче яраткан апабыз, сеңлебез Әнисә Мирдәшәй кызы Сөлейманованы гомер мизгеленең шатлык куанычларга бай гомер бәйрәме 60 яшьлек юбилей белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Кадерле кешебез, бу елгы алтын күзләр алып килгән ямьле бәйрәмең көнендә сиңа йөрәк түребездә йөрткән
иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Ихлас котлауларыбызны җиткерергә ашыгабыз. Син бик матур, күпләр үрнәк алырлык, туганнар, якыннар сокланырлык, кадерләп үстергән балаларың горурланырлык гомер юллары үттең. Булды барысы да, шатлыгы да, авырлыгы да. Тик син һәр нәрсәне кабул итә белеп, дөрес нәтиҗә ясап, яктылыкка, гадиллеккә, матурлыкка илтә торган үзең сайлаган юлыңнан бер кайчанда тайпылмадың. Олысына олы, кечесенә кече була белеп яши бирдең. Һәм әле дә күз тимәсен, безне шатландырып, яхшы киңәшләрең, җылы, төпле сүзең белән ярдәм итеп, безнең өчен җан атып яшисең. Җизнәбез кияүбез Әдгать Сөлейманов белән 3 кызларыгызны яхшы итеп тәрбияләп үстереп, зур тормыш юлына басарга ярдәм иттегез. Инде киләчәктә кияү Җизни белән пар канатлы булып, кадерләп үстергән балаларыгыздан тик игелекләр генә күреп, рәхмәтләрен генә ишетеп, кадер-хөрмәттә яшәргә насыйп булсын сезгә. Безне шулай аралаштырып, очраштырып торучы изге юллар бер качанда өзелмәсен. Якты дөньяларга сөйнеп, гомернең кадерен белеп кенә, исәнлек саулык белән шулай киләчәктә дә бергә озын-озак еллар гомер итәргә язсын. Ходай сине мәрхәмәтеннән аермасын, безнең өчен күз карасыдай сакласын. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын аклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул, читләр генә безне ят итә, бер-береңә терәк, кирәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән аермасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Иң изге теләкләр белән сине яратып һәм хөрмәт итеп, абыең Дәниф, җиңгәң Рәзифә, сеңлең Фәнисә, кияү Фәнәви һәм балалар. Без дә юбилярыбыз Әнисә Мирдәшәй кызы Сөлейманованы ихлас күңелдән матур гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Киләсе һәр көнегез бүгенгедәй ямьле, өметле, бәхетле булсын. Бүгенгедәй кадерле кешеләрегез белән туган һәр якты көнгә сөйнеп, тормыш матурлыгын күреп, тоеп, гомерегезнең һәр мизгеленең кадерен белеп, исән-имин яшәргә язсын. Сине минем туганым, мин синең туганым, без туганнар бер үк нәселдән. Сиңа тарта күңел, синең белән җиңел, туган булгач рәхәт яшәргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәкләрне белмим нишләргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәкләрне белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгем, яшәсәк тә төрле төбәктә. Гөл чәчәген коя, җимерләп коя, туган яши һәр чак йөрәктә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, нихәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәкләрне белмим нишләргә. Баяннарда
Ринат Валиев, Разиль Камалов. Біргәләшіп жырлыйк әле. Һәр вакытта шулай дус туган булып яшәргә насыйп итсен. Яры яле, син бар, яры яле, мин бар. Ни хәл туганым дип дәшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Яры яле, син бар, яры яле, мин бар. Ни хәл туганым дип дәшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни, белмим нишләргә.